Диләрә, театрга уку йортын бетерүгә үк килдеңме? Мине диплом спектакльләреннән соң чакырдылар да Тюнчурин театрына. Шулай Алланың рәхмәте белән килеп эләктем. Кем чакырды Бетергәчеп. сине? Баш режиссер һәм ул вакытта Рашид Малагалевич Сагидуллин иҗат төркеме гомумән килгән иде, берничә артистлар бар иде. Алар безнең укучылар театры дигән бина бар, театр училищесының профсоюз урамында, профсоюзлар урамында. Менә шуннан соң безнең спектакльгә килгәннәр иде. Миңа шундый чакыру килеп иреште. Бу шундый ничек дип әйтим, искиткеч шатлыклы мизгелләр, ул бик бик зур сөенеч булды инде. Менә шулай килеп эләктем. Азмы күпме Тинчурин театрында 5 ел хезмәт итү дәверендә син инде шактый рольләрне сәхнәгә алып мендең. Күңелеңә иң якын образың нинди? Олай бүлеп әйтү мөмкин түгелдер. Берсен әйтсәм, берсе үпкәләр кебек. Барысы да якын. Диләрә, менә бүгенге чынбарлыкта хатын-кызлар төрлечә үзләренең иратларга бәйле булмауларын исбатларга тырышалар, омтылалар күбесенчә. Карьера төзиләр, үзләре фатир, машина алалар. Син бу мәсьәләгә нинди фикердә? Әлбәттә, һәрбер кешенең ул иратмы, хатын-кызмы үз өстендә эшләве, нидер булдырырга омтылуы, бу минемчә уңай күренеш. Ул бит инде кемнәндер көтеп яту дөрес түгел дип саныйм. Кемгәдер бәйле булу ул. Әгәр дә мин дөрес аңласам, шундый категория хатын-кызларны күзәттегез, кияүгә чыгып, анда әзергә килү шул мәгънәдәме әллә? Киресенчә, менә хатын-кыз тормышка чыкканчы үзенең ныклы фундаментын булдырырга тиешме дигән сорау. Аны һәркем үзе хәл итәдер минемчә. Кемдер тиеш түгел дип саный, кемдер тиеш дип саный, ләкин нинди очракта да шәхсән минем фикеремчә, үзеңнеке булу, үзеңнекен булдыру ул бик әйбәт. Идеаль ир-егет синеңчә нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Ир-егетләрдә күбрәк нинди сыйфатлар сокландыра мине? Акыллы ир-егетләрне, аннан соң иманлы кешеләр менә сокландыра күбрәк. Һәм көчле рухлы булырга тиеш. Хатын-кыз холкы белән, аның акылы белән идарә итә алырлык булырга тиеш. Әлбәттә, ул хатын-кыздан акыл ягыннан да, аннан соң ничек дип әйтим, көч ягыннан да, фикерләү ягыннан да өстенрәк булган чиракта гына идарә итә алачак. Менә шундый кешеләр. Идарә итү дигәндә син нәрсәне күздә тотасың? Идарә итү дигәндә, барбер хатын-кыз табигать тарафыннан, Аллаһ Тәгалә тарафыннан әзрәк, ничек дип әйтик, хис белән яши торган, итеп яратылган. Без хискә тиз биреләбез, аннан соң ир кеше ничектер салкын акыл белән эш итә. Менә шулай хатын-кыз артык хискә бирелеп, әлбәттә, мин хәймәттәге акыл белән генә дип, минемчә, гомумән, менә күңел белән акыл тоташкан мәлдә, менә дөрес булачак. Бу бик авыр булса да, менә безгә шулай үзебезнең фикерләребез белән, үзебезнең гамәлләребез белән менә шу принцип буенча эш итә алсак, искиткеч булачак. Мин әйтергә тим, менә хатын-кыз әзрәк дөрес юнәлештә бармаган чиракта, менә ират үзенең фикерен әйтеп, аныңча булырлык итеп бүндерә белергә тиеш дигән. Бу әлбәттә, русча әйткәндә в пределах разумного, инде норма кысаларында. Ләкин ир кеше баш булырга тиеш дип саныйм. Ныклы сүзле, ныклы фикерле булырга тиеш, димәк. Яхшы, рәхмәт. Синең театрдан кала башка шөгыльләрең бармы? Тагын ниләр белән кызыксынасың? Әлбәттә бар. Мин гомумән шундый кеше, мин яратам. Менә минем буш вакытым бер дә калмаганы, менә йөгереп, анда эшләп йөреп, тегеннән монда, шулай. Аннан тыш минем укуым бар, әле мин укыйм. Һәм инде үземне төрле яклап камилләштерергә, үземдә яңа якларны, яңа һөнәрләрне ачырга тырышам. Шуңа күрә мин яңалыкка ачык дип әйтик. Белүемчә, син югары белемең буенча журналист булырга укыйсың. Мин белем бар инде. Хәзер дә әле менә укыйсың, үзеңне камилләштерәсең. Бу өлкәдә дә үзеңне сынап карарга теләгең юкмы? Әлбәттә бар.
бу журналистика шулай ук бик кызыклы өлкә. Ул минем планнарымда бар дип әйтик. Демәк, актриса булып кына калмыйча, әле сине журналист амплуасында да күрергә мөмкинбез. Театр минем төп эшем, ләкин сез дөрес әйтәсез, мин журналист буларак та күрергә мөмкин. Менә гомумән алганда бүгенге татар журналистикасын ничек бәялисең? Бездә сүз иреге бармы? Ничек уйлыйсың? Кызык сорау. Күпмедер дәрәҗәдә кайбер очракларда бардыр инде ул. Ләкин ул билгеле бер дәрәҗәгә кадәр генәдер. Әгәр дә менә шул сызыкны чыксаң, кире үз урыныңа кайтырга мәҗбүр буласыңдыр. Демәк, бу бик шартлы күренеш. Әйе. Һәр вакыт үзең белән йөртә торган 3 предметны аталь. Телефон, әлбәттә. Хәзер маска инде. Аннан соң мин йөртә торган әйбер. Бу ничек дип әйтик, хатын-кыз бизәнә торган әйберләр ул. Аны күрсәң буладыр бит инде. Анда күп предмет инде, кечкенә түгел. Менә шул тартмачык йөри инде минем үзем белән. Өченчесе димәк шул. Әгәр дә синең кулыңнан килсә, кешелек дөньясының нинди 3 глобаль проблемасын хәл итәр идең? Әгәр кулыңнан килсә. Әгәр кулымнан килсә, әлбәттә, мине бик борчый торган әйберләрнең берсе инде ул экологик проблема. Аннан соң кешелекнең бик зур эффекты булып саналган, әлбәттә, төрле авырулар, менә шундый әйтик, шул яктан нинди булса шишелеш табарга тырышыр идем. Бу сәламәтлек өлкәсендәге проблемага кертеп була булсын. Һәм инде өченчесе, әлбәттә, ул минемчә тынычлык белән бәйле булыр иде. Менә анда дөнья күләм ил-ара кешеләр арасындагы низакларны булдырмау өстендә. Диләрә, театр синең өчен нәрсә ул? Минем өчен гаилә, өй, йортым дип әйтик инде, ул минем яшәү рәвеше. Ул минем өчен тамашачы. Тамашачыларга әйтер сүзең, җиткерер сүзләрең бармы? Әлбәттә, теге сәламәтлек, исәнлек, саулык кебек, бәхет кебек изгелекләр һәр вакыт күңелдә инде, һәм аннан тыш тамашачыларга рәхмәт әйтәсем килә һәм гел безнең белән булуларын телим. Шул. Рәхмәт. Холкың буенча син нинди кеше? Мин үземне темперамент ягыннан карасак, интроверт кеше дип әйтер идем. Үземне гел камиллеккә омтылам, үземне тәрбияләргә тырышам, үземнең гамәлләремне, фикерләремне һәрчак анализларга яратам, дөрес эшләдем микән мин. Гомумән мин шулай була, әгәр дә кешегә ниндидер сүз әйткәннән соң да, ул сүз мине кабат-кабат башыма әйләнеп кайтып борчырга мөмкинлеге, дөрес әйттем икән, мин шулай үземдә казынырга яратам. Аннан соң интроверт дигәннән мин ялгызым гына калып, аннан соң әйтик, ул табигатьтә булуым, гомумән өйдә ялгыз калырга яратам. Мин менә шу үзем генә калу халәте миңа шундый энергия бирә. Мин шуннан ләззәт табам, мин шуннан тулыланам. Шундый үземне бер йомгакка җыям кебек. Менә андый вакытлар минем өчен бик кирәк. Кайсы вакытта мин кеше янында эшлибез бит, гел кеше янында инде. Шуңа күрә менә шулай ялгызым гына калып, фикерләрне туплау мине тулыландыра. Аннан соң мин шундый кеше, мин гел камиллеккә омтылам дип әйтеп киттем. Мин барысында идеаль рәвештә булган яратам.
әйтик минем бөтен җиремдә тәртип булсын. Эштә дә, өйдә дә, фикерләремдә дә, гамәлләремдә дә. Менә мин шуңа омтылам. Ә менә кеше холкында иң яратмаган 3 сыйфатны атап кит әле. Кеше холкында артык прощайкина наглый була инде ул. Әрсез. Әйе, артык менә әрсезлекне бик күп яратып бетермим. Әлбәттә, әрсезлек кирәк. Менә ул сыйфат минем үземә дә кирәк, ул миндә менә җитми. Миңа аны бик ишәйтәләр, үзем дә беләм. Бүгенге көндә бик кирәк, ләкин менә ул шундый чамадан чыгып китсә, менә кабул итә алмыйм әлеге сыйфатны. Ул бөтен кешеләр буенча, сыйфатлар буенча карасак, һәрбер әйбердә чама белү кирәк. Аның әйтик, чама белән әзрәк усаллык та кирәк, әзрәк юашлык та кирәк, ләкин менә алар шушы чамадан чыгып китә икән, ул инде тискәргә әйләнеп китә дип әйтик, ул сыйфатлар тискәре яктан. Аннан соң мин яратмыйм икейөзле кешеләрне, ялагай кешеләрне, ялкау кешеләрне, монда күбәеп китте. Эштән артып китте. Артып китте. Ләкин әгәр дә шул эшкә генә калдырсак, инде беренче шул артык әрсез кешеләрне яратмыйм, икейөзле кешеләрне яратмыйм һәм ялганчы кешеләрне яратмыйм. Ә үз холкыңда иң тискәре дип санаган 3 сыйфатны атап кит. Тискәре сыйфатларым. Кайсы якларымны мин камилләштерер идем дигән сорау, мәсәлән. Син бит камиллеккә омтылган вакыт идең. Мин күп чиракта кайбер вакыйгаларны җиңел генә үткәреп җибәрә алмыйм. Үземә артык якын кабул итәм һәм шуннан килеп чыга менә үпкәчеллек димсең, менә шул яктан үземне камилләштерергә, үзгәртергә теләр идем. Артык күңелемә якын алып, ул бөтенләй мөһим дә булмаска мөмкин. Ләкин мин аны үз ишемдә саклап йөреп, ул беренчедән сәламәтлек өчен зыянлы, аннан соң үзем өчен дә ул менә яшәргә гомумән уңай эмоциялар алып яшәргә омтылырга кирәк. Ә менә бу сыйфатым мине әзрәк артка өстери. Бер булды. Әйе, тагын берсе. Үҗәтлек җитми дидең. Әйе. Узган сорауга әйләнеп кайтсак. Әйе, ул миңа җитми. Күп чиракта мин шундый әйтик, улай бер миңа бик кирәк булса да, мин аны сорарга уңайсызланам. Белмим, мин моны тыйнаклык дип тә атый алмыйм. Менә мин гел уйлыйм инде теге, алай әйтсәм матур булмый инде. Менә шулай бер тота мин. Һәм мин менә шул әрсезлек булса, әзрәк ярап куйыр иде дип уйлап куям. Русчаны синдром отличницы дип тә әйтәләр инде, бәлки. Әйе, андай бер миндә шулай ук бар. Аннан соң мин күп чиракта юк дип әйтә белмим. Миннән әйтик берәр нәрсә сорыйлар икән анда. Минем үземә улай бер бөтенләй уңай булмаска мөмкин. Бу бер яктан әйбәт сыйфат, ләкин икенче яктан кайбер чиракларда бик әйбәт тә булып куймый. Ник дигәндә теге юк дип әйтә белергә кирәк, чөнки кешене генә уйлап биреп булмый бит инде, бар үзеңне дә уйларга кирәк. Менә шулай мин кайсы вакытта катгый юк дип тә мин кешене үпкәләтүдән куркам. Менә минем шуннан килә инде ул. Үзем үпкәчел булгачтан мин гел уйлыйм. Мин беләм аның нинди хис икәнен, теге менә үзеңдә үпкә саклап йөрү, ул ачу саклау түгел, ә менә нәкъ үпкә. Һәм шуңа күрә мин кешеләрне үпкәләтүдән дә куркам. Ул бит инде безнең җирдә бер әйбер дә юктан бар булмый, нинди генә хисне алык, нинди генә уйналык, шул ук менә үпкә хисе белән дә ул хис юктан барлыкка килми һәм зрәдән генә юкка да чыкмый. Бу тормышта бер әйбердә бер нәрсә дә эзсез югалмый, шуңа күрә менә шулай кешене үпкәләтүдән аңа зыян салмам микән дип мин кат-кат уйлыйм.
Шуңа күрә кайсы вакытта теге үземне икенче планга күчереп, үземә аз гына зыян да килергә мөмкин икән. Диләрә, синең әти-әниләрең нинди кешеләр, кайсы өлкәдә эшлиләр? Иҗат өлкәсендә түгел. Безнең гаиләдә гомумән мин генә шул сфера буенча киттем. Бу безнең гаилә өчен гомумән ят өлкә. Ул мин әйтмим алар теге иҗатны яратмый торган кешеләр дип. Ләкин теге эш буенча, һөнәр буенча безнең гаиләдә мин генә шул иҗат, сәнгать өлкәсендә кайныйм дип әйтик. Бу тормышта синең өчен төп төшенчәләр, синең тормыш девизың. Мин яшәгән саен, мин теге олы кеше кебек әйтеп куйдым инде, яшәгән саен дип. Менә шушы билгеле бүгенге көнгә кадәр гел бер әйбергә инанып киләм. Тормыш ул бумеранг. Бу тормышта һәрбер әйбер син нәрсә эшләгәнсең икән, сиңа иртәме, соңмы әйләнеп кайта ул. Бүген булырга мөмкин, ул иртәгә булырга мөмкин, шулай ук 1 елдан соң булырга мөмкин. Шуңа күрә һәрбер эшебезне, менә һәрбер сүзебезне уйлап эшләргә кирәк дигән принцип белән яшәйм мин. Чөнки ул синең киләчәк тормышыңда һичшиксез чагылыш табылачак. Менә ул хисләргә, ул гамәлләргә, ул уйларга, ул мөнәсәбәткә.